Кич исәнмесез, кадерле дуслар. Залда 3000 кеше, барысы да ачылыш тантанасы башлануын көтә. Дәрәҗәле кунакларны каршы алалар. Ачылыш тантанасына Рөстәм Миңнеханов улы белән килде. Дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев, Россиянең спорт министры Михаил Дегтярев, президент ярдәмчесе Алексей Дюмин, киңәшчесе Игорь Левитин кебек мәртәбәле кунаклар алга уза. Катнашучыларны республика рәисе, БРИКС уеннарын оештыру комитеты рәисе урынбасары Рөстәм Миңнеханов сәламли. Участие большого количества спортсменов со всех уголков мира – это яркое и убедительное свидетельство, что спорт не имеет границ. Спорт вне политики. Игры БРИКС послужат укреплению сотрудничества между нашими странами и народами. Убежден, что игры пройдут в атмосфере дружбы, мира и согласия. Добрый путь, алга! Россиянең зур халыкара спорт ярышларын үткәрүдә тәҗрибәсе зур ди спорт министры Михаил Дегтярев. Сочида узган Олимпиадага быел 10 ел булды. Казандагы вакыйгада тарихка кирип калачак. Я хочу выразить уверенность, что Казань... Казанның БРИКС уеннарын югары дәрәҗәдә уздыруына ышанам. Мондый форматта 27 төрдә уеннарның беренче тапкыр уздырылуы. Инде 40 илдән спортчылар килде. Барлыгы 90 ил вәкилен көтәбез. Безнең спортка Россиягә булган мәхәббәт берләштерә. Сәхнәдә ачылыш тамашасы башлана. Катнашучылар галәм буйлап сәяхәткә чыга һәм БРИКС йолдызлыгын ачалар. Россия һәм Татарстанның мәдәнияте казанышлары белән танышалар. Идел Булгарына сәяхәт кылалар. Бу мизгелләрне тамашачылар видеога төшереп бара. Татар һәм рускиләрне уеннарда катнашучы дәүләтләрне игълан итәләр. Вәкилләре үз илләренең әлемнәрен тотып сәхнәгә чыга. Иң зур җыелма Россиянеке, Беларусь, Кытай, Бразилия, Һиндстан, Иран, Берләшкән Гарәп Әмирлекләре делегацияләре дә зурлыгы белән аерылып тора. Шуннан соң катнашучыларга Владимир Путин видеолемтә аша мөрәҗәгать итте. Ул үз чыгышында БРИКС уеннарының багланышларын ныгыту өчен тагын бер мөмкинлек икәнен ассызыклый. Игры БРИКС принимают гостеприимные, самобытные Казань и Москва. Города, богатые своей историей, многонациональной культурой, традициями и одновременно современные, устремленные в будущее. Все это в полной мере отражает дух и характер самого БРИКС. Шуннан соң ул уеннарны ачарга хәер-фатиха бирә. Объявляю спортивные игры стран БРИКС 2024 года открытыми. Россия көнендә залда гимн яңгырый. Гөлнас Сайфетдинова, Яңа гасыр каналы.